أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa taala har narsani bor qiluvchi, har narsani bu dunyoga keltiruvchi, taqdirini belgilovchi, har narsaning o'zining vazifalarini da ham haqlarini da belgilovchi. Har dunyodagi nindigina narsaga, kimgagina qarasang da, har birisining o'zining vazifasi bor, o'zining tegishli o'targa ustuna olgan javobliligi bor. Shushuning javoblilikdan qochuv ham shu vazifani o'targa tirishmov, nechikda bo'lsa ularga yengil qarov, bu qachon bo'ladi deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qiyomat oldindan o'zlarining ustundagi bo'lgan vazifalarini, o'zlarining ustundagi bo'lgan shu javobliliklarini tashlab, boshqacha o'zlaricha nindaydir bir anarxiya ravishida, ya'ni bir nindi haq saqlamov, kishi haqlarini saqlamov, o'zining vazifasini o'tamov darajasida yashav, bu qiyomat oldining bir belgisi bo'lib turadi dedi. Ya'ni narsa deymiz, ana qiyomat oldindan eng birinchi belgisi u da bo'lsa qul xotin o'zine bir podsho bola topir dedi. Ya'ni bolalar ota onaga bo'ysunmas, ota onaning so'zini tinglamas, ham ota onani hurmatlamas, ehtirom etmas. Hatto Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo o'zi aytib turadi, bir necha suralarda keltira. Masalan, va'budulloha va la tushriku bihi shay'an va lil validayni ihsanan. Ya'ni Alloh taolaga tengdosh taqmisha, tengdosh tutmisha, Alloh taolo bir ravishda, bir o'zi bo'laroq onarga ibodat qilg'iz, shirik qotmag'iz, ati-onangizga hurmat ko'rsatingiz deydi. Shulay yo'q Isro surasida da va qada robbuka, sizga Alloh taolo belgilab qo'ydi, farz yuklatib bir tegishli ettirib belgiladi. Alla tag'budu illa iyyahu. Alloh taoladan boshqaga ibodat qila ko'rmagiz. Va lil validayni ihsanan. Ati-onangizga hurmat ko'rsatingiz deydi. Alloh subhanahu va taolo aytadi. Ham shulay yo'q 40 yoshga qadar yetkash bir duo qilirga үйрәтә Аллаһ субхана ва тааля. Аллаһ Тааля үзе Коръәни Кәримдә безгә дога өйрәтә. 40 яшенә җиттең дә әйтте: Рабби, әй Раббыбыз безнең, ирхамһума кама раббаяни сагыйран. Мине кечкенә вакытымда ничек алар тәрбияләгән булса, Аллаһумма, аларга бер хөрмәтеңне, рәхмәтеңне иңдер. Алар мине кечкенәдән үк шулай тәрбияләделәр, миңа шул кадәр хөрмәт күрсәттеләр, ашаттылар, эчерделәр, киендерделәр. Миңа да хәзер аларга бер ярдәм итәрлек дәрәҗәдәге көч-куәт бир, ризык бир, аларны тәрбияләргә насыйп ит дип. Шулай ук инде, әгәр дә әти-әниегез олы бер яшькә җиттеләр исә, яки икесенең берсе, яки икесе дә, Коръәни Кәримнең аяты: "Ва ла тaqulu лахума уффин лакума". Әй атам, әй анам, әй әтием, әнием, уф булсын сезгә дигән. Уф дигән төшенчә, ягъни тфу дигән дәрәҗәне аңлата. Төкермәгез әти-әниләрегезгә ди. Төкермәү дигән сүз ни өчен бу мәсьәләләрне кузгалтабыз? Ягъни бүгенге көндәге бер вазгыять килеп чыкты. Әти-әнинең рөхсәтеннән башка, әти-әнинең риза бәхиллегеннән башка төрле-төрле эшләр эшли башладылар. Бигрәк тә әз-мәз шунда намаз укырга өйрәнделәр, әз-мәз тегеннән моннан ислам динен өйрәнә башладылар да, әти-әниләрен кафирлыкка чыгара башладылар. Алар намаз укымый бит, менә мин укыйм дигән рәвештә сөйли башладылар. Һәм нинди генә эшне эшләсәм дә, мин әти-әниемнән рөхсәт сорарга тиеш түгел дигән шушы карашны алга сөрә башладылар. Ниндидер бер секта оештыралар да, ислам дине исеме астыннан берничә кеше җыелып, бер группа төзиләр, үзләренә дә төрле-төрле аңлаеш, игътикади яки фикхи аңлаештагы булган бер секта төзиләр дә, үзләренә ниндидер кешеләрне җәлеп итәр өчен, үзләренә тартыр өчен әти-әниегез шайтан рәвешендә, алар бит намаз укымыйлар ди, алар тыңларга кирәк түгел ди. Бактың исә хәдисләрне, Коръән аятларını күз ачып укырга кирәк. Алар да әйтәләр, бу сектадагы кешеләр дә әйтәләр, әти-әнидән, җәмгыятьтән, Шушы яши торган ватаннан биздерергә тырышып, кемнәрнеңдер ислам диненең дошманнарының җырларын җырлый торган һәм аларның тегермәннәренә су сала торган, ягъни ислам диненә каршы, милләткә, ватанга каршы булып та җимерергә тырышып йөргән кешеләр, алар нәрсә әйтәләр? Әти-әнине тыңларга кирәк түгел, ди. Вакыт җиттеме, никахлаш. Әти-әнинең рөхсәте булмасын. Нәрсәгә ул? Намаз укымый. Бактың исә шул ук бисмилләне, шул ук ла илаһә илляллаһны, шул ук хәләл ризыкларны әти-әнисе ашатып үстерә 17-18 яшькә кадәр. Бәлки кайберләре иртәрәк тә. Шундый вакыйгаларга тап булырга туры килә. Киләләр ике яшь бала, без никах укытырга телибез, ди. Әти-әниләрегез беләме? Юк, алар белмиләр. Без бит намаз укыйбыз, әти-әниләребез намаз укымый, шуңа күрә тыңларга кирәк түгел. Без фәтваларны карыйбыз, интернетлардан, фәләннәрдән карыйбыз. Кирәк түгел дип әйтәләр. Хәтта бер хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи Әсма бинт Әбу Бәкрне күрә. Әсма бинт Әбу Бәкрнең әнисе Мәккәдән килеп, Мәдинәдә хәлен белергә килгән була. Бу инде хиҗрәттән соңра. Шул вакытта борылып утыра әнисенә. Әй Әсма, ди Мөхәммәд саллаллаһу әйтә, нишләп алай борылып кара, әниеңә карамыйча утырасың? Ул бит безнең динне тотмый, я Расулаллаһ, ди. Ул бит безне санламый, ди. Санламаса ни? Мин, ди, аның белән сөйләшергә тиеш түгел, ди. Юк, ди. Дини мәсьәләдә, әгәр дә ул сиңа, кызым, бу диннән ваз кич, Мөхәммәд саллаллаһу ваз кич дип әйтте исә, ансын инде ихтирам белән, хикмәтле генә әйттереп, әнием, җаным, мин аны булдыра алмыйм. Мин Аллаһ Тәгаләгә иман китергән, Мөхәммәд саллаллаһу иман китергән, анарга гыйбадәт кылам, мин анардан баш тарта алмыйм, дип әйтергә тиешле, ләкин калган эшләрдә бөтенесендә дә әти-әниеңә хөрмәт күрсәтергә тиешсең, ди. Ягъни дини кешеме ул, динсез кешеме, синең хөрмәтең булырга тиеш. Чөнки ата-ананың ризалыгы булмаса бер эштә, нинди генә эш булсын, ата-ананың ризалыгы булмыйча, риза бәхиллеге булмыйча, син бу дөньяда калып, әти-әниең бу дөньядан китте исә, син мәңге бәхетсез булырсың, Алла сакласын. Нинди генә эшкә тотынсаң да. Никах булсын ул, ниндидер бер эшкә тотынасыңмы, каядыр китәргә җыенасыңмы, ниндидер үзеңә күрә бер хыял белән йөреп, шул хыялыңны тормышка ашырырга телисеңме, һәрбер вакытта әти-әнинең риза бәхиллеге кирәк. Ата-ананың риза бәхиллеге булмаса, ул эш уңышлы булмый. Шулай ук никах мәсьәләсенә килгәндә, яшьләргә әйтә торган сүзләребез. Пәйгамбәребез саллаллаһу әйткән сүзе никахлаштыгыз исә, бераз дәф кагыгыз, ягъни бер шушы барабан кебек нәрсә. Һәм бөтен күршеләрегез ишетсен, бер вәлимә дигән, ягъни бер сый хөрмәт күрсәтегез, үзегезнең иптәшләрегезне җыеп, бер кечкенә генә туй булса да ясагыз, ягъни кешеләр тирә-юнь белсен. Сез никахлашканны, әти-әнинең рөхсәтеннән яки аларның игътибарыннан башка, аларны игътибарга, аларны шушылай белдермичә, яки инде туганнарга белдермичә, качып-посып, төрле-төрле рәвештә кылынган шушындый эшләр ул кайчан да булса килеп чыга. Бу дөньяда килеп чыкмаса, кыямәттә килеп чыга. Бөтенесе дә күренәчәк. Шуңа күрә рисвайга, позорга калмастан, ата-ананың риза бәхиллеге кирәк һәм мондый эшләрдә, бу бигрәк тә олы шундый бер эшләр, олы бер хикмәтле нәрсәләрдә, әлбәттә, бигрәк тә, бигрәк тә ата-ана риза бәхиллеге кирәк. Һәрвакытта да шуны истә тотарга кирәк. Башка кешеләр теләде нәрсә сөйләсәләр сөйләсеннәр, Мөхәммәд саллаллаһу китергән дине, исламы бу. Ризалык, рөхсәт, әти-әнигә хөрмәт, иң беренче әлбәттә, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт, Мөхәммәд саллаллаһу салават шәрифләребез белән анарга иярәбез, сөннәтен тотабыз һәм әти-әнигә хөрмәт күрсәтәбез, нинди булуларына карамастан. Бу дөньяга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нинди әти-әни аша китерергә икәнлеген үзе белүче. Ата-анаң нинди булуына карамастан, алар сине бу дөньяга китергәннәр. Ул синең эшең түгел. Ул Аллаһ Тәгалә эше. Ул белеп китерә. Бигрәк тә менә нәкъ сине, нәкъ шушы әти-әнидән китергән. Мөселманмы алар, мөселман түгелме, намаз укыймы, укымыймы, Аллаһ Субхана Тәгалә үзе белүче. Аллаһ Субхану ва Тәгалә һәр вакытта хәмде сәна Мөхәммәд саллаллаһу салаватка һәр вакытта лаеклы. Ахыр догабыз да Раббана атина фид дөнья хәсәнәтәу ва фил ахирәти хәсәнәтәу ва кина газабаннар. Аллаһу әкбәр.